Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Bugünkü Gayle Festivali'nde sizni Gazizullinlar Gaylesi selamlayı. Eğer de biz bir bayram, konsert korağa barasımız olsa, etini alışığı oy hayindi. Менә шунда инде безнең данлыклы беренче театрда башлана. Әйдә инде барыйк инде шул гаилә фестиваленә. Әнә башланды инде. Yok, min anda koya barasını da bilmeyim, nişik kiresini de bilmeyim, bizim ne iştasını da bilmeyim. Yok, barmayayım. Әйдә барыйк инде. Барыйк булгач барыйк инде үзем өйрәтермен, үзем алып керермен. Yolam. Ярар алайса, мин үзем балалар белән генә барам. Безнең гаилә дәүләтнең бер кичкенә кисәге, һәркем бәхетле булсын дип тибә һәркем йөрәге. Әтине беренчелектә концерт калып бармыймы? Юк, бармыйм ди. Тегеләй дә үтеп карадым, булай да үтеп карадым. Юк, ялан ди. Әни, син аның хәйләсен беләсең бит? Ие, беләм шул. Халисә кызым, Ибраһим улым, чыгыз әле. Biz бәхетле чөнки пар канатлы җылы безнең гаилә ушагы ул ушакны сүндермичә саклый. Әти-әнинең җылы кочагы. Әти-әни эшкә җитез, югыфтанып торулар. Ныклы булсын гаилә диеп, зур планнар коралар. Гаиләдә барсы тәртиптә, ирем бар таянышым, улларым, кызларым үсә, алар минем юанышым. Укытучы минем әнием, балаларга белем бирәм. Һәр баланы үзенекедә ярата, күрә. Минем әти бик уңган. Бар эш килә кулыннан, кичкенәдән өйрәнгән ул уңган әти кулыннан. Сәләтле безнең абый бар фәннәндә булдыра, район, республика олимпиадаларында һәммәгездән уздыра. Менә шулай шаугыр килеп яшәп ятабыз бергә. Ышанмасагыз кунакка, килегез әле безгә.